Hayırlı kış, Rossiyada tez orada tavuk yumurtasına bəyələr üstü, qaybir regionlarda 10 dənə yumurta 200 so'mga işdi. Tataristanda da so'nggi oyda tavuk yumurtasına bәя үсү темплары 2 тапкыр арткан. Бу нәрсә белән бәйле һәм республикабызда йомыркалар белән эш ничек икәнен бүген ачыкларга тырышырбыз. Рост на яйцо курицы 40%, а в некоторых местах и больше. И на мясо куриное. Вы знаете, что произошло? Ну, у нас, вот я говорил, идет небольшое, но все-таки повышение доходов, уровня заработной платы и так далее. Спрос увеличился. Это относительно дешевый белок. И, в общем, популярный у граждан. Я сам с удовольствием яичницу ем. Что произошло? Вот спрос увеличился, а объема производства нет. Первое. Второе. Вовремя не открыли импорт в должном объеме. Hayırlı kış, менә гасырлар буе безнең тавык йомырка турында сүз алып барылса да, узган атнадагы кебек популяр булмагандыр бу тема. Менә шуннан да без ишеттек, хәзер Россия президенты Владимир Путин әйтеп китте, менә йомыркага бәяләр арту берникадәр дефицитка бәйле дип. Бездә Татарстанда дефицит бармы? Я булмаса, бәлки кайбер регионнар, кайбер өлкәләр менә бу ситуацияны кулланып, эш иткәннәрдер, бәяләрне арттырганнар. Дефицитка гына бәйле микән шушы йомырканың бәясе артуы дип сорыйк әле. Бүгенге көндә республикада 18 миллион баш кош исәпләнә. Инде ел сайын республика кошчылык фабрикалары 1,5 миллиард дана йомырка җитештерәләр. Республика халкы йомырка буенча %13%-ка тәэмин ителгән. Ит буенча 137%-ка, тавык ите буенча. Димәк, бездә бәяләр күтәрелергә тиеш түгел иде кебек. Дефицит бармы юкмы? Хәзер менә гадигенә әйтегез. Бүгенге дефицит юк. Без тулысынча үзебезне йомырка белән дә, тавык ите белән дә тәэмин итәбез. Алайса нигә күтәреләсе бәяләр? Дефицит юк, ә бәяләр арта. Ни өчен, Алмаз әфәнде? Бәяләр артуына төрле факторлар бар инде. Беренче чиратта кошчылык фабрикаларының расходлары күбәя. Һәм инде шул расходлар күбәю бәягә дә тәэсир ясый. Менә без бит инде әйтәбез, хәзер йомырка бәясе алтынга тиң дип, алтын йомыркалар дип атадык инде без бүгенге тапшыруыбызны. Бәлки безгә алтын кебек тоелган йомырканың бәясе җитештерүчеләр өчен аның кадерлек югары да түгелдер, Рамил әфәнде. Сез бит инде җитештерүчеләргә еш йөрисез. Нәрсә дип әйтәсез? Беренчедән, минем йомырка бәясе артканга бер дә исем китмәй, ул ел сайын күзәтелә торган күренеш. Менә бәйрәм алды җитсә, аның күп төрле сәбәпләре бардыр инде. Менә кемнәрдер әйтә. Ләкин ул тиз арада бик шундый менде ышты. Кыска вакыт аралыгында дөрес әйтәсез. Менә көзге чорда гына менә безнең фабрикалар җибәргән булса, аның дистәсен 60-70 сумнан әйме. Ул вакытта ук инде кибетләрдә 60-70 сумга бит йомырка табып булмыйдыр. Монда карарга кирәк фабрикаларның йомырканы җибәрү бәясе ничектә, и ул сәүдә шелтәләренә килеп җиткән вакытта күпмегә күтәрелә. Менә ике арадагы. Ул бәяне белмисезме сез? Күпмегә җибәрәләр? Менә бүгенге көндә 12 сумнан бер йомырканы 12 сумнан фабрикалар менә күрше нидән, Удмуртиядан фабрикасыннан шулай җибәрәләр диде. Бу күмәртәләп сатучыларга әле. Димәк, монда сорауны бирергә кирәк менә бу зур ритейлерлар дип әйтәбез, нәйбә шелтәрләргә һәм антимонополь хезмәт ничек карый моңа? Бу турыда бер ачыклык кертеп булыр. Монополиягә каршы хезмәт тикшерде бит инде. Анда хилафлыклар күрмәделәр. Кызык килеп чыга монда. Гомумән Татарстанда кошчылык өлкәсе бүген ни хәлдә? Кабат сезгә мөрәҗәгать итәбез инде, Сирен әфәнде. Инде әйтеп уздым бит. Без кошчылык тармагында ит белән дә, йомырка белән дә республика халкын тәэмин итәбез. Ничә хуҗалык бар безнең бүгенге көндә? Йомырка белән шөгыльләнә торган кошчылык фабрикалары арасында безнең иң зурлары Ярател фабрикасы, бу безнең Акбарс холдингныкы. Алар 60% йомырканы республикада шулар җитештерә. Калган 12% Державина кошчылык фабрикасы, бу инде безнең Комус групп дигән компанияга туры килә. Инде калганнары безнең кеше предприятиелар һәм фермер хуҗалыклары
калганы җитештерә. Инде иткә килгәндә, ит буенча без бит инде ел сайын 230 мең тонна ит җитештерәбез. Шуның 55%-ын Шилна бройлер компаниясе, кошчылык фабрикасы тәэмин итә, 28%-ын безнең Акбарс кошчылык комплексы тәэмин итә. Республикада ит буенча 250-дән артык фермер хуҗалыгы шөгыльләнә, һәм калганнары тагын кече предприятиелар. Инде ит белән безнең шәхси хуҗалыкларда күпмедер өлештә шөгыльләнә, алар бройлерлар алып үстерәләр. Менә бәяләр арту турында сүз каткач, без Идрис әфәнде бик җанланып киткән иде, әйтә алмыйча калды бугай сүзен. Кадерле кунаклар, төймәләр турында онытмагыз, кушып әйтәсегез килсә зәңгәр төймә, каршы төшсәгез кызыл төймә. Идрис әфәнде, сүзегез. Минем әйтәсем килә, бу инде безнең кыш гриппы белән дә бәйләнгән дип китерергә була. Чөнки менә быелгы елда гына безнең Леногорский кошчылык фабрикасында килеп чыкты бу. Югары патогенне. Анда олар менә Бездә генә дә түгел, әле Татарстанда гына да түгел. 29 бүгенге көндә менә быелгы елда, әгәр алса 23-нче елны, бүгенге көнгә 29 субъектта бу безнең хәлакәт килеп чыкты. Зур-зур фабрикалар. Күршеләрне алсак, менә инде иң дәве Башкортстанныкы, Башкирский фабрика, кошчылык фабрикасы инде. Анда 3 миллион 200 баш иде. Бу күкәй салу торган тавыкларын тотылды. Марида, Мари өлкәсендә, Мари елда инде безнең менә күрше районда гына, Волжский район дибез. Анда 440 меңгә якын кошны югытырга туры килде. Менә буш гриппы. Да, монда анасын бәйләргә кирәк була көз көне. Сыерларда сөтнең бәясе кашан күтәрелә? Әгәр алып карсак. Тоже уйнап тора. Бәя әзме күпме күтәрелә? Монда инфляция. Аннан тагын безнең как ветеринарлар телендә әйтсәк инде, вакциналар, дарулар, витаминнар, тавыкны бүген күккә салатыган тавыкка без кулланырга тиеш күп төрле прививкалар ясарга, алар безнең күпчелеге импорттан. Анысы да бар. Икенче, витамин бирмәсәк, добавкалар бирмәсәк, күккә алып булмый. Аның күләме кими, производство кими. Онарга да бәйләнгән. Ләкин сыйфаты турында сөйләшсәк, монда инде гомумән икенче сөйләшү күтәрергә була. Камер әфәнде, без ни дәрәҗәдә импортка бәйле икән бүгенге көндә? Менә әйтеп киттеләр, вакцина ягыннан импортка бәйле икән. Шимал, бәлки технологияләр. Давайгыз без әзрәк күкәйнең хакына да, тавык ите хакына да экономиканы әзрәк санап карыйк әле. Әйдәгез, без каршы түгел. Монда басып тора торган әйтик сөйләүчеләр әйтергә мөмкинлекләре бар. 62-64% комбикорма хакы күкәйдә иттә. Игеннең хакы үстемесен. Если без карасак 22-нче елны, 23-нче, 2 мәртәбә игеннең хакы төште. Шуңа күрә ниндисең ни бар, причина бар, күкәйнең хакы күтәрергә тиешме юкмы? Мин вакциналар ниләрне санамыйм. Вакциналар ягынан тоже зур әйтик дефицитлар бар. Потому что ул вакциналарны, анда төрле добавкаларны без һаман әлдә алайдык турыга икенче илләрдән, әле өченче илләрдән ала башладык. Хак күтәрелде. Это әйтик безусловно. Но экономиканы санасак, аның белән заинтересоваться итәргә тиеш федеральная антимонопольная служба. Шулай дип уйлыйм. Санап, кемдә соң добавленная стоимость самый күп кала? Кем күкәй, кем тавык асырый? Конечно, юк. Оптовикларда да, и аннан соң инде торговый сетьләрдә. Ашаучы белми, тураушы белә дип әйтергә була. Тураушы белә. Шуңа күрә сез әйттегез инде, нинди алтын күкәй менә ул шулай килеп чыга. Яннан соң әйттеләр инде монда. Без республикада күкәйне җиткерәбез. Артыгы белән. 265 медицинский норма белән, шулаймы? 366 biz каждый кешегә санасак бүлеп 366 күкәй җиткерәбез.
Шуңа күрә бездә лишний булырга тиеш. И вот логика это әйтәсез дә әйттегез бит. Нигә соң хак күтәрелә? Менә хәзер сорыйк әле чыннан да бәлки кибет шелтәрләре бу ситуация белән кулланып калырга тырышканнардыр. Менә әйтеп торалар җитештерүчеләр моннан файда күрмәгәннәр дип. Кибет шелтәре турында әйтәлмәйбез безнең вәкаләтләр ул түгел. Һәм инде менә ярминкәләргә килгәндә без ярминкәләр уздырабыз атна саен. Ярминкәләрдә безнең бәя куелган. Ул инде беренче йомырка күпме тора хәзер ярминкәдә? Беренче категория 95 сум. Отборный категория инде 105 сум. Югары категорияны без нитмибез. Бәясенә кысылмыйбыз. Әле бу очракта килеп чыга, менә шуннан да Рамил әфәнде әйтмешли 120 сумнан җитештерүчеләр узата, сездә 95-105. Ахыр чиктә менә бу комбикормалар ризык күтәрелү сәбәпле, әле бәлки фермерлар, крестьяннар хәтта табышын югалта да кебек килеп чыга бит монда. Рамил әфәнде. Шуннан гына бәйләп аңлатырга мөмкин. Менә шушы кошчылык фабрикалары. Менә шулык булсын фермерлар, шулык булсын безнең зур кошчылык фабрикалар, менә Акбарыслар дип сөйләшәбез бит инде. Бар безнең күркә ите җитештерүчеләргә дә субсидия, сөт җитештерүчеләргә дә субсидия, иткә дә бар. Ә менә йомырка сала торган тавыкларга, аларга бернинди дә җитештерүчегә субсидия каралмаган. Бу инде ничә еллар бер биреп карадылар, ансында да нәрсәгә бәйле микән ул? Субсидия каралмагач хөкүмәт тарафыннан. Юк, нәрсәгә, ни өчен менә тегеләргә бирәләр, буларга бирәләр? Булай да күп куллан, булай да күп җитештерүчеләр. Тавык үстерү авыр хезмәт түгел. Авыр хезмәт түгел, әйтәләр высокомаржинальный Быстро оборачиваемость. Окупаемость тиз. Шуңа күрә. Мин тагын сезгә әйтәм, вот фермерлар, шаксиявыл хуҗалыклар бүгенге көндә, вот ел буена нитсәк, 7 миллион тавыкны үстереп саталар. Яннан соң безнең Мөслим районында Шынгар Айвдамир бар. Ул 22 миллион күкәйн итә. Но мондай күкәй генә түгел, ул фармацевтический заводларга поставлять итә. И аны выбирать иткәннәр специально, потому что чисто әйтик. Камер әфәнде, безнең реклам вакыты җитте. Әйме, шуңа күрә без сөйләшүне дәвам иттербез, кыска гына паузага бүленеп алыйк әле. Йомыркамы, тавыкмы дип хатарга булдык без бүгенге тапшыруыбызны. Шуннан да әлеге бәхәстән читкә китсәк, ни өчен йомырка бәясе кыйммәт, ни өчен тавык ите кыйммәт. Менә тавык ите йомырканы ашауда гына түгел, фармацевтикада да кулланып була дидек. Шунда туктап калган Камер әфәнде. Шынгар Айвдамир әйттем инде, фармацевтические предприятияларга поставлять ите күкәйне, белокны. И ул белок детские вакциналарга гына китә. Шуңа күрә фермер хуҗалыклары алар төрле якка үзләренең экономикаларын итәләр, диверсификация ясыйлар. Шуңа күрә мин әйттем инде 7 миллион фермерские хозяйстволар саталар тавыкларны шаксиявыл хуҗалыкларына. И мин әйтер идем, качан без әйтәбез импорт турында, то biz 7 milyondan если bizde 18 milyon tavuk sаны күкәй сала торган тавыклар шулаймы? 18 миллион. Барлыгы. 18 миллион. 7 миллион шаксиявыл хуҗалыкта. Что без организовать итәлмибез шаксиявыл хуҗалыклардан күкәй җыюны? Юк, без гомумән менә бу саннар белән Татарстанны тулай тәэмин итә алабызмы? Хәзер сүзләр йөри бит инде Төркиядән йомырка, тавык керәчәк дип. Безгә кирәкме бу? Ихтыяҗ бармы, юкмы? Сирень әфәнде. Мин тагын кабатлап әйтәм инде. Кабатлап әйтәсез, импорт буенча инде хәзер. Кабатлап әйтәм, без Менә бу килергә булышмасмы дип кенә әйтәсебез килә. Азмы күпме менә шушы бәяне төшерүне. Бу үскендә без импортка бәйле түгел. Юк, без аңладык импортка бәйле түгел. Әмма без Төркиядән кибет киштәләрендә күрәчәкбезме? Йомыркаларны, шул тавык итен күрә алачакбызмы? Керәчәкме ул безгә, юкмы? Һәм ахыр чиктә җитештерүчеләргә ничек тәэсир итәчәк бу безнең Татарстан җитештерүчеләрне? Ачысырак булса керә. Әле бит бәясе нинди була бит? Аннан кайткан йомырканың. Шул ягы да бар.
бір генә фикер. Менә Төркиядан бит инде хәзер ашыктан ашык, ул билгеле булды бит инде. Аларга таможня таләпләре дә кичектерелә дип әйтик инде. Шулай булса Азәрбайҗаннан керә торган йомырка. Аларның теге бәяләре бәлки кимрәк булыр. Аларда теге үз кыйммәте, җитештерү кыйммәте бәлки азрактыр. Әмма ләкин алардан бит инде миллиардлаган дона кирә алмый торгандыр инде барыбер шул 200-300 миллион чамасы. Ул барыбер бездә ихтияҗ бармы соң? Менә булса, әгәр дә ихтияҗ җитмәүчелек булса, кибет киштәсендә йомырка калмас иде. Ой бар, бәясе генә югары аның, тулып тора бит. Бәлки менә шуңа җавап итте, бәясен төшерү. Шуңа күрә, менә әгәр дә Төркиядән, Азәрбайҗаннан кертә башлыйлар икән, безнең җитештерүчеләргә бу тагында бер минус була. Мин шуңа күрә юкка гына әйтә башламадым субсидияны. Менә субсидияны биргән очракта, аны бит менә авыл хуҗалыгы министрлыгыннан да бар. Субсидияны бирәсең икән, камер сез дә әйтә аласыз аны. Анда уже агаем туктала, син нишләп барып торасың бәяне дип аларга әйтергә була фабрикаларга. Монда әйтәм бит, фабрикаларда микән хикмәт. Монда үзе безнең җитештерүчеләргә ярдәм итү ягын карарга кирәк. Читтән кертү ягын түгел. Менә булай да бит әнә кушылмалар. Безнең җитештерүчеләр тагын нинди проблемалар белән очраша? Кушылмалар менә Арчада бит менә быел гына яры завод ачып җибәрделәр, Ихлас заводы. Менә алар кышчыларга да кушылмалар җитештерә башладылар. Аны заводларны үзебездә куеп булмыймыни? Аны шул Кытайдан читтән сатып алырга кирәкми, шул кушылмаларны. Бүгенге көндә әдәм көлкесе, бертик бәясе ташка үлчим бит инде. Ипидә бәясе күтәрелә, йомырка бәясе дә күтәрелә. Менә шул кушылмалар, смазочный материаллар да күтәрелә. Без бит. Асан әйтәсе дә юк. Кызганыч, монда спикерлар арасында без күрмибез менә шушы нәкъ уртада торган бер вәкилне, җитештерүче белән кибет киштәсе арасында. Бәлки аларның әйтер сүзе булгандыр. Чөнки без аңладык, җитештерүченең үз проблемасы, җитештерүче үзе киресенчә монда табышын югалта. Менә шәхси хуҗалык дигәннән Татарстанның аның кадәр менә бу проблеманы тоймавы әлеге дә баягы авылларда, районнарда әти-әниләре, әби-бабалары булуы белән даңлатылар. Чөнки үземнән генә чыгып әйтәм, атнасын кайтасың, барбер атнасына җитәрлек күкәйне, йомырканы биреп җибәрәләр. Шуңа күрә ничектер без теге авыл хуҗалыгы республикасы буларак, без әле аның кадәр тоймыйбыз да кебек, аның кадәр зур проблема кебек тоймыйбыз. Әмма ләкин шәһәр эшләре өчен бик зур проблема. Безнең өчен бик зур проблема айвас. Мен истәп әйтәсем килә. Әле хәзер ул авылларда шәхси хуҗалыктан түгел, бакчачылык, товарищеский, садоводский товариществоларда көтә башладылар тавыклар. Дөресен әйткәндә, авыл җирлегендә бит эремгездә төрле проблема дуңгыз буенча кисәк инде безнең дуңгызда безнең бу чума, Африка чумасы булган күрә, тавык ун тавык тотарга һәр кеше үзенең ризыгы кала. Бер тик нәзәле менә әйтеп тора бит әле 600 сумга бүген будай ким дигәндә, 8 сум булсын, ярминкәдә бәярәк инде сатыла. Кеше һәрбер кеше тотып, шуңа күрә без аны туймыйбыз. Шуңа күрә дә республикада тавык тоту ул электән килгән. Безнең бит халаганнар бик уңган. Авыл җирлегендә үләне бар, яшел үлән бар, бәрәңгесе, тегесе булса, ризык кала. Калган ризыкны кая куярга? Куллана. Менә без әйтеп киттек, импортка без мохтаҗ түгел, экспорт турында әйткәндә, безнең продукция берәр кая чыгамы тышка, башка регионнарга, бәлки чит илгә дә чыга. 137% булгач, 37% кая китә. 113. Син әфәнде, тагын карап сезгә сорау бирәбез инде. Экспорт буенча. Экспорт буенча безнең Алмаз әфәнде җавап бирсен инде. Алмаз әфәнде. Ярый. Безнең кыршылык фабрикалары бөтен җитештергән продукцияны федераль челтәрләргә җибәрәләр. Һәм инде ул безнең йомыркаларны безнең Татарстанда түгел, калган төбәкләрдә күрергә була. Шуңа күрә шул калган төбәкләргә без җитештерәбез. Экспортка килгәндә инде безнең направлениеләр буенча информацияны юк әле. Вот, калган төбәкләргә чыгаралар. Хәзер инде тапшыру башыннан экспорт безнең чыгары Акбарс холдинги ул күкәй җитештермәй анда курини лапы дибезне аяклар. Менә Китайга чыгарайык. Әмма ләкин менә бу соңгы безнең Лениногорский кыштылык фабрикасында менә шушындай кыргырипыннан пока туктатылды. Әмма ләкин менә Мәскәү өлкәсенә, Мәскәү тирәсендәге бөтен өлкәләрдә безнең яратылның күкәе һәрбер Тверга да чыгары, Ярославльга да, Мәскәү өлкәсенә бик күп регионга җибәрәбез. Татарстанның яратылнык инде мин шулай дим. Державинский ул инде Кумыс группага кергәч, алар Удмуртия яша, аларның да анда Сибиргә, Ярак, Дальний Востокка җибәрелә. Без бар аларның менә яратылда ул безнең аттестация үткән, ул җибәргә мөмкин.
Әмма ләкин күкәйгә бит бүген спрос үзебезнең Россия буенча да җитә. Аларның җитештергән күкәйләре әле Россия Менә дефицит булган регионнарга хәтләнеп җибәреп була. Җибәреп була. Мәскәү өлкәсендә мин бер нигә мисал гына китереп әйтәм. 2010 елда 5 предприятие булган, күкәй җитештерә торган. Алар җитештергәндә 2 миллиард 147 мең күкәй. Бүгенге көндә Мәскәү өлкәсендә бер генә дә фабрика калмады, кошчылык фабрикасы. Шуннан чыгып, шу исәптән чыксак, значит Татарстанның Яратыл күкәйдә, Державинский кошчылык фабриканың күкәйдә һәрберсе дә шунда китеп бара. Идрис әфәнде, менә без кыш гриппы турында сөйләштек. Тагы нинди авырулар кошчылык өлкәсенә зыян китергә мөмкин? Һәм без алар белән очрашабызмы, юкмы? Очрашабыз. Безнең бик начар авыру дибез инде аны, болезнь Ньюкасл. Бу инде ул электән анарга прививка бар, ясала. Без аны ясыйбыз. Һәрбер фабрикада ул үзенең вакцинасы кулланыла. Гамбры дигән авырулар, марика дигән авырулар бар инде булар. Менә шушы авырулар алар безнең һәрберсенә карата, аннары инфекционный бронхит кур дип атала инде, улыша әйткәндә. Ул тоже бик начар, тиз тарала торган авыру. Бу авыруларга карата һәрберсенә безнең прививкалар каралган. Алар тиешенчә алып бара, лабораторияләрбез безнең бар аккредитованный, алар тикшерелә. Бу авырулар безгә зыян сал алмый. Шәхси хуҗалыклар да шул исәптән шәхси хуҗалыклар ясалмый, әмма ләкин шәхси хуҗалыклар алар инде бу авыруларга каршы үзләре тотса тавыкны, ул ясалган була. Алар бит инде һәрбер кеше каяндыр алырга тиеш. Менә безнең ясалганны ала инде ул. Ясалганны ала. Ул инде вакцинированный, аның иммунитеты бар. Һәм киләчәктә шушы тавыкларның да 2 ел, 3 ел, тавыкның инде гомере үзегез беләсез, хәзер вакытта 3-4 ел инде күп тотарга мөмкин. Чөнки күкәй салмый башласа, һәрбер күкәй салмаган тавыкны тотуның мәгънәсе юк бит инде. Ул бит иткә түгел. Менә шу андый тавыклардан һәрбер кеше арына башлый. Иптәшләр, соңгы сорауларның берсе бәяләргә фаразлар, бәяләр төшәрме, юкмы? Но фаз буквально әйтик, кичә генә әйтте. Если де нинең тавык итенә дә күкәйгә дә хак арта башласа, то постановление правительства булырга чыгарга тиеш для того, чтобы хакны күтәрмәскә. Әмма төшерү турында сүз юк. Төшерү турында да берәр дә әйтелмәгән. Но әйтелгән о том, что 30%-тан артырга тиеш түгел. Күпме вакыт аралыгында? Вот мин дә шуны әйтәм. Кайсы хакны алалар шундый нигә? Әлеге хакнымы или элгәрге хакнымы алырлар икән 30%? Если әйтсәк 200, сез әйтегез 200 сум. 200 сумга 30% нитсәк 60 сумга менә. 260 буламай. 260 була. Шуңа күрә фаста шундый ситуациягә карап дөрес язарга тиеш. Дөрес приоритетларны бирергә тиеш. Шуңа күрә ул халык күрә иштә. Шуңа күрә общественное мнениене ничектер кирәк нормализовать итәргә. Ладно, без әйттек о том, что Татарстанда все-таки обстановка яхшы диябез, но хак нигәдер арта. Рамил әфәнде, сезнең фаразлар. Вакытлыча күренештер дигән бәя бирәсем килә. Менә тапшыру, сезнең тапшыруыгыз барышында тыңлап тордым мин. Ни өчен бер генә сорау, ни өчен кибеттә ул 160-200 сум, ә ярминкәдә 95-100 сум. Менә сезгә аның нәтиҗәсе. Шуңа күрә бу вакытлыча күренеш. Ярминкәгә барабыз. Күмәртәләп алучылар да йомырканың ничә көн аның саклану вакыты? 90 көнме? 3 ай. Аны бер генә ай тотып торсалар да, алар бит инде фабрикалардан алучылар. Менә вакытында тотып акчаны эшләп алучылар бар. Димәк, сезнең фараз төшәчәк. Төшәчәк. Ләкин безнең Россиядә бу бик сирәк күренеш торган күренеш. Кире үз бәясенә, үз хәленә кайтмаячак инде, у ягулык сыман, әйме? Но бәрабер азрак төшәр. Әмма алайда барбер өмет бар, бәяләр шуннан да адекват булсын дигән теләктә саубулашабыз. Мин әлегә үземә бер генә ясадым карар, шәхси хуҗалыкларда тавыкларны үрчетү, үзеңнең йомыркаң белән куллану, беренчедән сыйфатлырак та, икенчедән үтемлерәк тә. Исән сау булыгыз. Сау булыгыз. Авылда яшәүче әтиәнең булса.